Балалар җәмәгать транспортында үз-үзләрен тота беләләрме? Хәү-хәтерләр килеп чыкмасын өчен нинди таләпләрне үтәргә кирәк? Шушы көннәрдә Актаныш районында яшь юл хәрәкәте инспекторлары район юхиди хезмәткәрләре белән берлектә юлларга чыкты һәм балаларга автобуста йөрү кагыйдәләрен искәртте. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназияның яшь юл хәрәкәте инспекторлары укучы балаларны автобусларга утырта. Автобуста йөрү кагыйдәләрен укучыларга еш аңлата яшь инспекторлар. Кичкенәләр белән тәрбияви чараларны да еш оештыралар. Водительнең игътибарын читкә юнәлтмәскә, автобуста тавышламаска. Салонда тәртипне бозмаска, кулларны, аякларны тәрәзәдән чыгарып, шүпләр ыргытмаска. Алмаз Ханов автотранспорт предприятиесендә инде 33 ел хезмәт куя. Соңгы берничә елын ул мәктәп маршруты буенча балаларны йөртә. Балалар иминлеген беренче урынга куеп, барлык юл кагыйдәләрен үтәп йөрергә тырышабыз ди үзе. Реминнәр кию инде иң беренче. Дөрес җирдә туктау, барса да таләпләргә туры китереп бирәбез. Мәктәп маршрутлары буенча йөрүче автобуслар район юхиди бүлегенең дә һәрвакыт игътибар үзәгендә. Алар тарафыннан автобуслар даими тикшерелә. Мәктәп автобуслары регуляр рәвештә безнең яктан тикшерелеп тора. Аларның техник халәтләре. Яшь юл хәрәкәте инспекторлары белән уздырылучы мондый чаралар зур әһәмияткә ия. Район юлларында йөрүче балаларның иминлегенә игътибарны киметергә ярамый ди юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсе хезмәткәре. Барлык балалар да минем биргән сорауларыма төгәл матур итеп җавап бирделәр. Ләлә Зайнуллина, Регина Сәләхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.